Менә кызым помидорларны җыйганга, эш атна иш таш кебек катканнар. Ичмасам кызларга уйлап та карамайлар. Менә күршедән кызыл помидорлар алып чыктым. Хәзер урталарына менә тыгам да, менә күрсеннәр ничек кызарырга. Вот Картинәй, син башлы. Ничек моны уйлап чыгардың? Кызым, нишләп кирләрне юмадың, иеп кенә куйгансың? Картинәй, мин дә синең кебек уңган, тупой түгел. Мин аларны алдым да чиста кер арасына тыктым. Күрсеннәр ничек чистарырга. Астагфирулла. Мин матур. Мин чибәр. Мин уңган.